Иң беренче яшьләребезнең әлбәттә дини булулары бу бик күркәм. Чөнки икесенең дә Аллаһны танулары, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләп, аңа таянып, аны яратып яшәүләре бу гаиләнең төп чыганагы һәм бик зур терәге булып тора. Чөнки егет һәм кыз, алар инде яшьләр, аларның күңелләрендә ниндидер мәхәббәт хисләре, бер-берсенә тартылу хисләре бар. Ләкин бит гаилә булып яши башлагач, ул инде бергә кайтасың, бергә торасың, бергә ятасың, бер-береңнән еракка читкә китмисең. Менә бу вакытта мөгамәлә кырырга кирәк. Менә бу вакытта инде ниндидер үзеңнең тормышыңны матур итеп алып бару ягын карарга кирәк. Шуңа да яшьләребезнең дини булулары, Аллаһ Тәгаләгә таянулары, Аллаһ Тәгаләгә карата тәвәккәллекләре шушы гаиләгә ныклык бирә. Шушы гаиләне, ягъни аларның карашларын берләштерә. Шуңа да инде яшьләребезнең дини булуы, Аллаһ Тәгаләгә ышануы, без иң беренче чиратта шуны сорыйбыз. Кем син, егет? Мөселманмы, әллә мөселман түгелме? Кыз бала син кем? Син мөслимәме, әллә мөслимә түгелме? Син кемгә ышанасың? Кемгә таянасың? Кемне син бик нык яратасың? Үзеңнең Раббың буларак, тәрбиячең буларак, син кемгә инде мөрәҗәгать итәсең? Менә шушы сорауларда без әлбәттә аңлатырга тырышабыз. Яшьләргә Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, аның берлеген, аңа карата булган мәхәббәтне. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә ышанганнан соң, Аллаһ Тәгаләгә иман китергәннән соң, шушы гаиләнең алдагы көндә матур итеп Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп яшәүләренә инанганнан соң, без әлбәттә Раббыбыз Аллаһның сүзләренә таянып әйтәбез яшьләребезгә. Ягъни Раббыбыз Аллаһ әйтә: "Ва када раббукум алла та'буду илля ияһ ва бил валидайни ихсана." Аллаһка иман китердегез, Аллаһка ышандыгыз, аңа тиңдәшлек кылмадыгыз. Һәм инде үзегезнең әти-әниләрегез белән хәерле мөгамәләдә, хәерле мөнәсәбәттә булыгыз дип яшьләребезгә киңәшләребезне, хәер фатихаларны бирәбез. Әти-әниләрегезнең хәер фатихасын алыгыз. Чөнки эш башласаң да, юлга чыксаң да, аеруча да никах вакытында, зур тормыш юлына аяк басканда, әти-әниләрнең аларның рөхсәтен, аларның хәер фатихаларын алу кирәк. Һәм инде иң беренче чиратта кызның әтисен ризалату кирәк. Чөнки ул кыз баланы үстерде, тәрбияләде, аны инде зур тормыш юлына аяк бастыра. Инде шушы кызны үзенең гаиләсеннән, үзенең йортыннан чыгарып җибәрә. Шушы вакытта әти кеше әлбәттә белергә тиеш. Кайсы гаиләгә бирә, кемнең кулына тапшыра, кем белән аны ияртеп чыгарып җибәрә, кем минем кызым өчен җавап бирергә тиеш. Әлбәттә әти бу чиракта инде бик зур җавап тота. Шуңа да әти-әнинең рөхсәтен сораганчы кайбер шартларында билгеләп үтәргә кирәк. Әлеге мәҗлес ул никах мәҗлесе, Аллаһ Тәгалә каршында вәгъдә бирү һәм инде туганнар, якыннар кешелеккә, җәмгыятькә шушы бергә яшәүләрен белгертү булса, димәк, монда инде шушы мәҗлесне, шушы никах шартлары үтәлүне күреп белеп ишетеп торучылар кирәк. Һәм әлбәттә иң кимендә без инде 2 кеше булырга тиеш дип әйтәбез. Һәм әлбәттә кыз балага егет кешедән мәхәр шартын үтәтәбез. Мәхәр шарты нәрсә ул? Кыз баланың күңелен яулап алу, кыз баланы ризалату, аның әтисен ризалату һәм инде егетнең чыннан да кызны хөрмәт иткәнен күрсәтү һәм әлбәттә ир белән андый-мондый хәл булса, кыз баланың үзлектән генә хатын буларак күпмедер вакыт дип әйтәбез, үзлектән яши алу өчен бирелә торган материаль нинди булса байлык. Чөнки арзанлы нәрсәдер бирелсә, мәсәлән, аның кыйммәте булмый. Әгәр дә инде кыйммәтле телефоныбыз яки кыйммәтле машинабыз булса, әлбәттә аңа карата безнең кадер, хөрмәт, ихтирамыбыз зуррак булачак. Һәм шуңа күрә мәхәр бирү кызның күңелен яулап алу, ягъни кыз бала да әйтәчәк: "Минем ирем, минем туганнарым, якыннарым каршында мине зурлап, мәхәр бүләкләре биреп алды" дип, әлбәттә инде иренә ныклап торып ябышып яшәү ягын караячак. Һәм инде туганнар, якыннар, әти-әниләр каршында егетнең һәм кызның бер-берсенә биргән вәгъдәсе. Әлбәттә, аларның вәгъдәсе ул инде шушы никахны камил кыла, шушы килешүнең ахыргы җөпләве һәм аның мөхере булып тора. Шушы яшьләребез бер-берсенә вәгъдә бирүгә безнең никахыбыз тулы була. Менә шушы вакытта инде яңа гаилә барлыкка килә. Ир һәм хатын, һәм инде аларның хаклары барлыкка килә. Ир хатын хакын хаклап яши, хатын ирнең хакын хаклап яши. Шуңа күрә никах ул, җәмәгать, ул гади бер галочка гына түгел. Ул туй үткәрер өчен галочка гына түгел.
аңа тамга гына түгел, шушындый зур бер килешү төзү һәм әлеге тантананың шаһитләре булырга тиеш, аны күреп, белеп, ишетеп торучылар булырга тиеш һәм әлбәттә аларның шушы дөньяда да, әгәр дә яшьләребез арасында ниндидер аңлашылмаучанлык килеп чыкса, юк, яшьләребез килешү төзеделәр, ир һәм хатын булып яшәргә вәгъдә бирделәр дип әйтүләре. Һәм ахирәттә дә Аллаһ каршында, әгәр дә алар бер-берсеннән ниндидер ризасызлык белдерсәләр, шуннан да без шушы мәҗлестә булдык, менә без күрдек, ишеттек, алар бер-берләренең хакларын хаклап яшәргә вәгъдә бирделәр дип әйтергә тиеш булабыз. Шуңа күрә төзелә торган һәм төзеләчәк, төзелгән шулай ук никахларыбыз һәрвакыт инде ныклы булсын, төзек булсын, яшьләребез һәм гомумән парлашучылар матур, тигез тормыш алып барсалар иде. Инде Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга шушы дөньяда матур парлар булып, матур ярлар булып, үзебезнең балаларыбызны, оныкларыбызны тигез гаиләләрдә тәрбияләп үстерергә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.